Salam do'stlar. Sizning bilan o'ymoq topshiruvi ham men Malika. Bugun bizning bayram kayfi nishlab, chunki tezdan yangi yil. Shunday ko'tarinki kayf bilan topshiruvimizni boshlab jibarik. Qo'yda qatnashchilarsiz. Shoqirg'alarni keligiz tezroq munda. Salam. Salam do'stlar. Bugun bizning o'yinimizda Shahobiddin Marjaniy ismidagi 2-Totar gimnaziyasining o'quvchilari qatnashadilar. Ko'rganingizcha ular endi komandalarga bo'lindilar. Aydagiz ular bilan tanishib ketik. Sizning komandangizning ismi? Oqqishlar, qarag'izali Oqqishday motor komanda turib bizning sizga o'ngishlar tilab qolam. Do'stlar, sizning komandangizning ismi? Botirlar, shundan da botir, oxirisi mana biz tekshirib qararmiz. Do'stlar, siz o'yinlarimizga hazırmisiz? Ko'ngil ochabizmi bugun? Qaysi komanda jingashak? Mana biz do'stlar sizning bilan birga oshiqlarmiz, belgilarga ko'shik. Do'stlar, yarışimizni boshlaymiz. Ammo yarışlarga ko'shgancha men sizning sport ilkasidagi bilimlaringizni tekshirishga tilayman. Siz sportni yaxshi bilasizmi? Sport turlarini, sport o'yinlarining qoidalarini? Mana nechta o'ylaysiz, sizning orangizda eng yaxshi biluvchi kim? Men. Bir necha kishi bilmay ishlaymi? Yarar, hozir qarar bu so'rovlar og'ir tugil, balki sizda javoblarini bilirsiz. Do'stlar, sizga yordam eta olasiz, komanda bilan o'ynaysiz. Kelishdikmi? Shiratlashib javob beramiz. O'qishlar sizdan boshlarga taqdim etam. Kelishdikmi? Birinchi so'rovni o'qiymiz olaysa. Xokkeyning tug'an yog'i sizga ilni o'tirga kerak. Kengashlasha olasiz. Vaqtingiz bor. Do'stlar, sizda o'ylag'is yaraymi? Agar ular javob bera olmasalar, javob beruv huquqi sizga qo'sha. 1 ballni da biz botirlarga berishakmiz. Xokkeyning qoida borliqqa keluvini bilasizmi siz? Nindi ilda? Ayya? Amerika deb javob beralar o'qishlar. Do'stingiz bilan kelishasizmi? Bilmaylar. Kelishasiz endi olaysiz, sizning bir javob varianti bo'lg'ach, Amerika deylar o'qishlar. Botirlar, sizning variantlaringiz bormi? Mening bor. Ayya. Bu sever bo'lar menimcha. Qaydir tönyoqda. Tönyoqda qo'yadi. Mantiqli, chunki shundan da bu qishqi o'yin il kerak menga. Bir il, ya'ni aydagiz? Kanada deylar o'qishlar. Sizning tag'in variantlaringiz bormi? Yo'q, variantlar bitti. Kanada shundan da tönyoqda o'rnashgan geografiyani esga tushirsak. Aydagiz javobni tekshirib olaysa. Kanada bigdirish javob. O'qishlarni 1 ball bilan qutlaymiz. Do'stlar, botirlar, hozir sizning shiratingiz, so'rovni sizning uchun o'qiyman. Temir oyoq bilan qoida shuvalar. Ayye, botirlarning shirati, boshdan ularni tinglaymiz. Balki qizlar javob berar bu yo'li. Qizlar, aydagiz. Bizda. Sening isming nechik? Malika. Menda Malika bit. Menda Malika. Qarag'izali, bizning bugungi o'yinda 4 Malika ekan. Aydagiz, javobni tinglayman Malikam, odashim ham bizda. Do'stlar, yordam etdilar Malikaga. Bizda javobni tekshiramiz. Shundan da bizda yeysa shu g'aloqda bigdiriz bal sizniki. Aydagiz, biz sizni qutlaymiz, olqishlaylarga. Shotlanamiz do'stlarimiz uchun ham o'qishlar sizning shiratingiz. Curling ul nindi sport turi. Birida siz uning qoidalarini, balki qoida o'ynaluvini tasvirlarga tiyishsiz. Curling o'yini ul nindi o'yin. Unda nindi qoidalar biraringiz bilami? Botirlar, sizda o'ylag'iz. Curling aydagiz, sizga yordam etaman. Qishqa sport o'yini. Qishqa esga tushirdilar. Где находится еще? Aydagiz, do'stlar bilan kengashlashingiz. Nindi sport turi, balki siz uning qoidalarini bilasizdir. Necha kishi o'ynaydi, narsa bilan o'ynaydi. Boshdan kengashlashingiz vaqt beram, shundan da og'irroq so'rov bo'ldi bu. Sizning javobingiz hazirmi? Там труд. Aydagiz, kutib turamiz, ularning shiratlari, ularni tinglagandan so'ng men sizga da so'z berarman. Hazirmi? Давай ты знаешь. Aydagiz, qaysigiz tasvirlay, qaysigiz soni suratli ola, ularning shiratlari, ularni tinglaymiz. Sabr etamiz botirlar. Körtük oyunda anda şayba şekilli bir jibirerdi. Onun aldığında 2 kişi var. Ayye. Malar buzunu tartar. Ayye. Hem
Bizden ol şayba bara da hem ne ol şayba bir yerge barıp jitiretiyiz. Bir жерге барып жетерге тиеш. Нинди жерге білесің? Түгерекке. Батырлар да раслыйлар оларның жауаплары. Түгерекке дейлер мында шыннан да шулай. Неше команда ойнай? Ике команда, нәк біздің ойынымыздағы кебек. Анда ике команда ойнай. Достар, мен сізні құтлайым. Бұл шыннан да дұрыс жауап. Бал сізнікі. Әйе, құтлайым сізді. Әйдәк сіздің үшін сүйінеміз. Бүтініміз алқышлаймыз. Шығарылышы. Һәм дәвам итәбез хәзер батырлар, сезнең чиратыгыз. Фристайл нинди спорт түрі? Сезгә дә ярдәм итәм. Бу шулай ук кышкы уен, чөнки безнең монда яңа ел кайфы. Киңәшләшә аласыз. Әйдәгез, шикләнмичә генә җавап бирерлек булсын. Kışkı oyun. Spor. Кышкы спорт түрі, әйе. Фристайл. Әллә җавабыгыз әзерме? Şu alar buzda şolar hem танцуют. Бузда шулар һәм бийле. Да, ну разные, ну там, например, Фигуралы шоу түгелме ул? и Фристайл һәм фигуралы шоу. Бер үк әйбер микән ул? Дуслар, сезнең вариантларыгыз бармы? Юк, сезнең вариантыгыз юк. Алайса, мин дөрес җавапны әйтәм. Сез аны ишетергә әзерме? Фристайл ул шаңгы белән уйнала торган спорт төре. Анда бер кеше таудан шуып төшә һәм ниндидер күнегүләр ясый. Бәлки ул сикерәдер, бәлки ул ниндидер киртәләр арасыннан узып китәргә тиештер. Искә төшерделәр дусларыбыз. Кызганычка сез бу балны ала алмадыгыз. Ләкин минем тагын бер соравым бар. Сезгә икешәр сорау бирдем. 5-нчесен кем тизрәк җавап бирә алыр? Шуларга бал бирәбез. Ләкин анда берничә җавап варианты бар. Шуңа күрә ике командада катнашырга мөмкин. Килештекме? Кулларыгызны күтәргәч кенә җавапларыгызны саныйм. Ярыймы? Сорауны мин әйтәм. Шуңа күрә миңа игътибар. Кайсы спорт төрләрендә шана кулланыла? Шана. Әйе, батырлар. Беренче иделәр Мәликә. Ничек? anda buzda şolar şunday çamanda jatalar da и buzda şolar ne bay. Ничек атала бу спорт түрі? Матур гына тасвирладым. Анаттылар, әйдәгез, уйлыйбыз, миңа спорт түренең исеме кирәк. Әйе? Биатлон. Çamda şolar. Биатлон ул шаңгыда шуалар, мин аның белән килешәм һәм мылтыктан аталар. Әйе. Әйдәгез, кайсы команда? Биатлон түгел. Anda buzda şolar şunday. Матур итеп тасвирлыйлар батырлар, миңа бу бик тә ошый, ләкин исемен искә төшерә алмыйлар. Миңа исем кирәк. Без команда белән, bir икенче команда белән уйларга ярыймы? Бергә уйларгамы? Юк, балны һәрберегезгә бирәм, аерым. Ләкин миңа бу ошый, безнең монда шундый дуслык, мөхите шулаймы? Әйдәгез, мин сезгә беренче хәрефен әйтәм, бәлки сезгә җиңелрәк булырдыр. Беренче хәреф Б. Хәрефләр санын да әйтә алам хәзер. 7 хәреф, Б беренчесе, соңгысы Е. 3-ка кадәр саныйм, кем җавап бирми, беркемгә дә бал бирмим. 1 2 3. Җавап юк, бер командадан. Димәк, дөрес җавап син тасвирлаган спорт уены ул бобслей. Беркем дә аның исемен белмәгән икән. Ярар, кайфыбызны төшермибез, чөнки алга таба безне бик күп төрле уеннар көтә. Дуслар, икенче уенга күчәбез. Хәзер безнең дусларыбыз экранда рәсем күрәчәкләр. Бу рәсемдә берничә спорт уены һәм алар чиратлашып бу спорт уеннарын атарга тиеш булачаклар. Бу юлы батырлар сездән башларга тәкъдим итәм. Әзермесез? Спорт уеннарын яхшы беләсез дип аңладым. Шуңа күрә бу уен сезгә җиңел булып тоелырдыр бәлки. Рәсемгә карыйбыз. Нинди спорт уеннары бар монда? Беренче батырлар. Әйе? Хоккей. Хоккей. Бер җавап. Килештек. Бер бал сезнеке. Хоккей дөрес. Сезнең чиратыгыз акышлар. Әйе? Биатлон. Биатлон. Бер булды. Әйе? Бузда шу.
Bizda shu, figurli shu, shulaymı? Dürüst cevap. Sizning Shirat? Curling. Curling 2-ga 2 bo'ldi. Batırlar. Shanada shu. Shonada shu, dürüst cevap. Tag'in. Freestyle kurallar olar. Ana tiganda pishmoqda. Yo'q, mana ol, mana. Shulay dürüst. Davom etamiz batırlar. Tag'in nindi o'yinlar bor menda. Eng yengillerini otadilar da hozir bosh otalar, shulaymi? Batırlarning shirati. Batırlar 3ga qadar sanayim. Javob bermasangiz oqishlarga kusha. 1, Haydi. 2. Javobingiz bor. Aydagiz. Shang'ida kim tezak shu? Dürüst, ulgurdingiz. Sizning shiratingiz? Snowboardda shu. Snowboardda shu, dürüst. Davom etamiz. 4ga 4 bo'ldi. Bir sport o'yini qoldi. Kim birinchi otay, shol jingmishi. Tezroq o'ylanglar. Figurli shu. Birga javob berdilar batırlar ham bu dürüst javob. Bek ko'ngilli o'yinlar bo'ldi bu. Bir-birimizga olqishlaymiz. Menga da begishadi. Do'stlar, aminim sizga bir so'rovim bor. Siz qish bobayga ishonasizmi? Barisida ishonalar. Oni chaqirib qarasak, ul kelarmikan? Kelir. Necha topqir chaqirishga kerak qish bobay? 3. Alaysa birga 3 topqir qish bobay deb qishqiramiz. Qish bobay! Qish bobay! Qish bobay! Ana bitul, kel menda qish bobay. Salam. Hallaringiz nishib? O'zingning hallaring nishib qish bobay? Shab. Qish bobay, biz seni ko'rarga bek shodmiz, shunaymi do'stlar? Lekin sening kiyiming bilan narsasing, etiklaring qo'yda sening. Qizim, men bu sizning topshirig'iga sizning bilan o'yarga deb keldim. Men sport bilan shug'ullanishga yaratam. Kun sayin fizkultura kunliklarini yasayman. Mana rahmat senga qish bobay. Bu meni bek tashatlandira. Olaysa qiziqli o'yinlar biz birgalashib shulaymi? Ayda. Kel yonimizga qish bobay. Do'stlar, sizning komanda ismlaringiz bormi? Ayda, olaysa biz seni tanishtiramiz ular bilan qish bobay. Do'stlar, siz kimlar hali? Siz? O'shaymi qish bobay? Albatta. Nindi o'yinlar hazırlading sen bugun bizga? Do'stlar, siz mening narsa ekanimni bilasizmi? Narsa? Bu mening tılsımlı tayog'im. Hozir siz mana shu tılsımlı tayoq yordamida mana bu qor yumarlamlarin anatigi shirshi ostiga qo'yirga tegish bo'lashaksiz. Mana siz mana bu yo'l bo'yicha yasarga tegish bo'lasiz. Shiratlashib, boshdan bir komanda, anari ikkinchi komanda. Qaysi tezroq bo'la? Shul jinguvchi. Men vaqtni o'lchab turashakman. Kelishdikmi qish bobay? Kelishdik. Bu senga. Do'stlar, mana sizga. Nagiz? Qish bobay, men senga yordam etam, ham sing'isi. Do'stlar, batırlar, başlaysizmi? Aydagiz, qaysiz birinchi qish bobay sen tılsımlı tayog'ini ber olarga. Mening tılsımlı tayog'imni tut. Ayda, men siz g'irg'ash, boshlaymiz. Kelishdikmi? 1, 2, 3. Ketdik, vaqt ketdi. Tezroq bo'larga kerak. Dinar. Do'stlar, siz jon ata olasiz, balki anglashmay yordam etasiz. Shab Dinar. Akrim, yo'limizni tartibmi? Borib jetdi deyarli. Qaysi ikkinchisiz? Hazırlaning'iz tezroq. Sen hazırlanatir. Yo'l biroz buzildi, lekin ularni tuzatdi. Shunda o'q. Aferin Dinar. Bek aybat bo'ldi bu. Kundosh komanda jon ata shulayoq ham birozgina qoldi. Ayda, tılsımlı tayog'ini tezroq. Tezroq berdi tılsımlı tayog'in. Davom etamiz. Ham 45 sekund bo'ldi do'stlar. Malika, odosh ayda tezroq. Bizning shunday qiziqli o'yinimiz bugun qish bobay. 4 Malika.
Күптә бугай. Әйдә, Мәликә, Мәликә, Мәликә. Кем дәвам итә? Әзерләнегез. Мәликә, Мәликә. Мәликә. Булдырасың, Әйдәгез, Мәликә. әйдәгез, өченче кеше әзерлән. Әйдә, Булдырдың, тулсымлы Мәликә. 1 минутта 22 секунд булды. Көндәш командада жан ата, алар да борчылалар. Безнең юлыбыз әлегә әйбәт. Әйдә, туктама, дәвам ит. Яңа киртәләр барлыкка килә, ана тегендә тишек тә бар, хәтта анда эләкмәскә кирәк. Тылсымлы таяк белән эләктерде бераз юлны. Борчылмыйбыз, барысы да әйбәт. Булды. Әйдә. 2 минутны уздылар кебек. Әйе, 2 минут булды инде батырлар командасының. Тагын бер Мәликә. Әйе. Безнең бүген яңа ел белән бергә Мәликә көне дә булды ахрысы. Ярты елны уздың инде, Мәликә. Һәм соңгы уенчы, аңардан соң мин туктатам вакытны. Мин борчылудан утырып тотыра алмыйм. Карагыз әле, көндәш команда буларга караганда ныграк кычкыра. Әйдә, борчылма юл өчен. Һәм булды, вакытны Булдырдыгыз. туктаттым. Дуслар, шундый матур сан килеп чыкты. 2 минутта 35 секунд. Хәзер исә алкышлар, сезнең чират. Дуслар, исегезгә төшерәм, Батыр командасының 2 минутта 35 секунд вакыты булды. Сезгә тизрәк булырга кирәк. Килештекме? Тизрәк булырлармы? Ничек уйлыйсыз? Кемдер әйе ди, карагыз әле. Бераз шикләнәләр дуслары. Хәзер карарбыз, вакытны яңартам. Мин сызгыргач башлыйбыз. Хәзерме? Әйе. 1, 2, 3. Бигрәк кычкыралар булар. Бәлки шулай итеп җиңәчәкләр дә. Уртаны уздың. Әйе, кайсыгыз икенче әзерләнә тор? Әйдә, әзерләнә тор. Әйе, ул әзер. Һәм булды. Тылсымлы таяк күчә икенче уенчыга. Әйе, яхшы баралар. Әйе. Мәликә. 35 секунд булды, кыш бабай. 35 секунд. Әйдәгез, мин юлны бераз гына төзәтеп куям. Әйдә, диләр сиңа дусларым. Тыңла инде дусларыңны, тизрәк бул. Әйе. Һәм Килеп чыкты. әйдә, өченче уенчы алга. 1 минут булды, кыш бабай. Күз алдыңа китерәсеңме нинди тиз алар? Әйе. Камил, афәрин диләр монда. Әйе, һәм инде 4нче уенчы сабыр гына утыра алмый. Тагын бер Мәликә стартка кузгалды. Әйдә, Камил, әйдә. Бер җирдә торып калды туп, ләкин әйе, уланы шыршыга китерде. Әйе, һәм соңгы Камил, уенчы. афәрин. Вакытны әйтимме, кыш бабай? Кара, Әйдә. сыр буларак кара. Сыр итеп кенә әйттем кыш бабайга. Мәликә дип кычкыргач, хәзер үсемнең дә сикереп торасым килә. Бәлки мин дә сезнең белән йөгерермендер. Әйе, һәм әйдә, тизрәк. Безгә кыш бабай белән бигрәк кызык монда, без Әйе. вакытны беләбез. Һәм әйдә, мин вакытны туктаттым. Афәрин, кызлар, малайлар. Дуслар, сез нәтиҗәне әйе, тылсымлы таяк кыш бабайыбызга. Дуслар, сез нәтиҗәне ишетергә әзерме? Әйе. Кыш бабай, син әзерме? Әзер инде. Я, Батыр командасы сезнең 2 минутта 35 секунд иде, шулаймы? Бу бик яхшы нәтиҗә, сез чыннан да бик тиз булдыгыз. Аккош командасы. Сезнең 2 минутта 5 секунд. Димәк, бу уенда Аккош командасы җиңде. Афәрин. Ә безнең алда әле тагын бер уен бар. Аңа күчәбез, дуслар.
Я кыш бабай, ышыймы сиңа? Әлбәттә ошый, ләкин спорт белән шөгыльләнгәнч эссе булып китте әле. Дуслар, безнең кыш бабайга эссе. Әйдәгез аны суытыйк. Хабау. Рәхмәт сезгә. Суынды кыш бабайыбыз. Хәзер алдагы ярышка да күчсәк була. Я кыш бабай, нишлибез? Хәзер без моннан кар йомарламаларын алабыз. Һәм тагын дусларыбызга таратабыз. Әйдәгез. Менә. Әйе, һәм тагын кемгә сузылып бетә алмыйм? Менә булды. Минем әле тагын Әйе. 2 бала калды. Сиңа, Мәликә? Менә соңгысын сиңа бирәм, Һәм ярдәм соңгысы. итәм. Һәм монда мин күрәм һава шарларын. Әйдә әле аны да чыгарыйк. Менә бу шарны син кыш бабай һавага атачаксың. Дуслар, сезгә кар йомарлама тылсым белән тәяклек аңарга әле. эләгергә кирәк булачак. Һәрбер эләккән шар өчен сезгә 1 бал киләчәк. Килештекме? Алайса, дуслар, бу юлы сездән башлыйк, шулай гыйлрәк була, шулаймы? Кайсыгыз беренче була? Беренче уенчыбыз стартта. Син командаңа бал китерергә әзерме? Әйе, әзер ди. Кыш бабай, син аңа ярдәм итәчәксеңме? Әлбәттә. Хәзер карарбыз. Башлыйбыз. Беренче шар һавага. Эләкте. Афәрин. 1 бал булды. Алкышларга котлыйм сезне. Дәвам итәбез. Куркытып та ала кыш бабай бу юлы эләкмәде. Өченче уенчы. Тагын берсе эләкмәде. 1 бал бар сездә. Ихтибар гына. Ихтибар белән. Эләкмәде. Бераз гына тимичә калды. Димәк, сездә 1 бал. Котлыйм сезне. Әле Тылсымлы җиңелдегез таяк. дигән сүз түгел. Хәзер сезнең чират батырлар. Әйдәгез миңа тылсымлы таякны, мин ярдәм Менә, итәчәкмен. Мәликә. Тылсымлы таяк. Менә хәзер мин дә тылсымчы булырмындыр. Батырлар, сез әзерме? Кайсыгыз беренче стартка? Мин. Кара, синеке берсе китте бит инде. Өлгермәдең? Ул беренче буламы? Әйе. Ярар, килештек. Әзерме син? Әйе. Мин дә әзер. Әйтә башлык. Эләкмәде беренчесе. Икенче уенчы стартта һәм эләкте. 1 бал булды. Молодец. Прогресс есть. Борчыласызмы? Ыргытам. Булмады, бераз гына читкәрәк китте. Һәм соңгы кеше. Соңгысы. Арткарак, әйе, дөрес әйтәләр дуслары. Һәм эләкмәде. Бер. Бу уенда исәп 1-1 булды. Ләкин мин бу дуслыкны җиңәргә тәкъдим итәм. Шуңа күрә тагын берешәр атыш ясыйбыз. Килештекме? Тагын берешәр шар атабыз. Сезнең командагыздан кем эләкте әле? Атасыңмы тагын берне? Әнә тегендә шыршы астында безнең бар кар йомарламалары. Атасыңмы? Эләгәсеңме? Хәзер карарбыз. Әйдә, кыш бабай, син әзерме? Әзер. Башлыйбыз. Эләкте. 1 бал булды. Дуслар, сездән кем? Әйдә, алга. Тагын бер кар йомарламын ал. Мәликәгә каршы Мәликә буламы ни бу? Туктале, мин бит каршы түгел, мин бит ярдәм итеп торамын да, кыш бабай. Минем тылсымлы таягым да бар. Әйдәгез. 1, 2, 3 башлыйбыз. Эләкмәде. Димәк, бу уенда без җиңүче итеп акышларны саныйбыз. Котлыйм сезне, дуслар. Ә нәтиҗәне без берничә секундтан соң ясарбыз. Дуслар, уеныбызга нәтиҗә ясарга вакыт җитте. Кыш бабай, нәтиҗәләрне әйтәбезме? Әйдә. Әйдә, нәтиҗәләрне игълан итәбез. Димәк, батырлар командасы бу уенда 7 бал алды. Котлыйм сезне, дуслар, бик яхшы нәтиҗә. Әйе, аларга аккышлыйбыз. Аккышлар. Сез бу уенда барлыгы 9 бал алдыгыз. Димәк, бу уенда җиңүчеләр сез. Ләкин кыш бабай буш кул белән килми. Шулаймы, кыш бабай? Әлбәттә, мин сезгә барыгызга да бүләкләр алып килдем. Әйдәгез, алайса, бу бүләкләрне алыйк.
Рәхмәт сиңа Кыш бабай шаян бүләкләрең өчендә, күтәренке кәеф өчендә. Үзегезгә мине шакырганыгыз өчен рәхмәт. Дуслар, без сезне якынлашып килүче яңа еллар белән тәбрик итәбез. Сезнең яңа елыгыз шундый ук күңелле һәм мавыктыргыч булсын. Нәкъ безнең уеннарыбыз кебек. Ә бүгенгә исә сау булашырга вакыт, дуслар. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз!